туған тел, матур тел. Хайырлы көн. Мин Сайлаш проектының генераль директоры. Һәм без бүген Казанда яшәүчеләр өчен блиц опрос үткәрәбез. Самый, можно сказать, известный Александр Сергеевич Пушкин. А для татарского народа это Габдулла Тукай. Очень известный писатель, поэт, публицист, наверное. В общем, он такой для татарского народа очень значимый, я считаю, Габдулла Тукай. Для детей он писал очень интересные рассказы, легенды. То есть, ну, известный поэт, да. Писатель, знаменитый писатель Татарстана. Это что я знаю. Установка есть такая. Ну, мы знаем, что это писатель, да, национальный. Про Шурале, там, про всякие. Что писатель? Габдулла Тукай, народный писатель Татарстана. Блин. Кому? Язучи. Татарский писатель. Габдулла Тукай язучы, татар язучысы. Ул 1886 елда туган. Кому? Әйе, Габдулла Тукай татарча язучысы. Ул балаларга әкиятләр язган. Ну, білеміз деп, шиғырларын білеміз, оқимыз. И туған тілмен де шығымыз да. Әлбәттә беләбез. Чөнки аны балачактан китаплардан, әлифба китапларынан укып үскән, беренче ятлаган шигырьләр туган телне мәңге күңелдә уелып калган. Военный писатель. Вот этого я не знаю. Про Шурале, там, про всякие. Кәҗә белән Гали анарысын ана дугасы була шигырь. Анарысын бар кызыгы шәкәр дип әйтеп шигырь. Шурале. Там еще. Суанасы. Ой, что это? Шурали һәм Суанасы. И туган тел, и матур тел. Әкәнең телен келе. Әйе, Суанасы. Тагын? Шурале. Шигырьләрен уныттым. Su anası. Onları... Mesela, bakın. Kolunu abi. Batar. Ha, ne? İyi. Шурали. Шурали, да, да. А Шурале знаю. Суанасы. Әлбәттә бит менә үзебезнең балалар булгач Суанасы әсәрләрен, Шуралене бигрәк тә яратып балалар тыңлый. Я так думаю, что и у Казанки, скорее всего. На опушке. Ну, кафе, конечно. Алар күрешмәләр. Ни? Алар ике. Йо, почти разные җирләрдә яшәгән. Su boyunda. Başkanlar alır вообще hiç barandır. Biz ormanda indi, biz su içinde. Ne? Никак Yok yok. yaşamıyorlar. Yaşamıyorlar, конечно. Габдрахман Әбсәләмовның «Ак чәчәкләр» әсәрен Тукай кайчан язган? Авыр сүз, авыр сораулар. Белмим җавапны. Anım bilmiyorum. Точно айтар. Дата не знаю. Ничә яшендәме? Или ничәнче елдамы? Ничәнче елда, ничә яшендә? 20 белән 23 яшь тирәсендәдер бу. Габдулла Тукайның ничә баласы булган? 3. Я знаю только он часто болел, лежал в госпитале вот здесь недалеко. Ул чорда бит инде ачлык заманасы, кырыс замана булган бит инде ишек төбендә өшеп торган вакытлары, шулары күбрәк хәтердә калган. Ашакмы?
Ну, басып торалар, бик ул гимн шикелле инде безнең татарский. Татарский. Әйе. И туган тел, И матур тел. Әткәмнең теле. Dünyada küp нәрсә белдем, син туган тел аркы